Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева исәмсез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Машина йөртүчеләргә йөрәк ярасы. Югары Акташ халкы зарлары белән уртаклаша. Беренчедән, халык шушы юлның начар торышына зарлана. Икенчедән, бу юлдан узган машиналардан купкан тузанга. Лидер сайлыйлар. Калабызда студентлар съездлары циклы башланды. Также вот в этом году хочу отметить, что мы открыли новое направление, называется «Работа с иностранными студентами». Кеше китә, җыры кала. Әлмәт драма театрында Мөхәммәд Мәхдиевнең романы буенча төшерелгән телесериал презентациясе. Оскарға келген актриса икән. Мен хәзер чыгаралар, мен астатуй көне биреләр. Шундый булган баш мизгелдә. Россия Федерациясы Төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгы 2024 ел өчен шәһәр мөхите сыйфаты индексы нәтиҗәләрен ясады. Имваклау буенча Әлмәт Татарстанның иң уңайлы шәһәрләренең берсе дип танылды. Калабыз 254 балл җыеп Татарстан Республикасының зур шәһәрләре арасында беренче урынны яулады. Республика башкаласы Казан да шундый ук баллар җыя. Төзелеш министрлыгы тарафыннан эшләнгән шәһәр мөхите сыйфаты 36 төп индикатор буенча бәяләнә. Алар арасында төзекләндерү, куркынычсызлык, инфраструктураның һәркем файдалана алырлык булуы, экология, шәһәр мөхитенең төрлелеге һәм заманчалыгы. 2024 елда тикшерүдә бөтен ил буйлап 1116 шәһәр катнашкан. Мондый югары нәтиҗәләргә Татнефть компаниясе ярдәме, федераль программаларда һәм милли проектларда катнашу һәм Әлмәтне үстерүдә халыкның актив катнашуы нәтиҗәсендә мөмкин була. Шулай ук Әлмәт сусаклагычында Россия Федерациясының иң яхшы төзекләндерү практикалары реестрына кертелде. 2017 елдан Россия Төзелеш министрлыгы ел сайын иң яхшы һәм нәтиҗәле төзекләндерү проектларын билгеләп үтә. Сайлауда гамәлгә ашыру сыйфаты, социаль һәм икътисади нәтиҗә, тәкъдим ителә торган карарларның инновациялеге һәм кирәклеге исәпкә алына. Быел конкуренция аеруча югары була. Бәйгегә илнең 88 төбәгеннән 396 гариза килә. Бар тик 48 проект кына. Шул исәптән Әлмәт сусаклагычы яр буенда экспертларның югары бәясенә лаек була. Исегезгә төшерәбез, әлеге объект торак һәм шәһәр мөхите милли проекты буенча гамәлгә ашырыла торган уңайлы шәһәр мөхитен формалаштыру проекты кысаларында төзелә. 2025 елда программа яшәү өчен инфраструктура дигән яңа исем астында үсешен дәвам итәчәк. Безнең төшерү төркеме югары Акташта булып кайтты. Бу авыл халкы безнең телекомпаниягә икенче ел рәттән мөрәҗәгать итә. Аларның моңзарын Алсу Әхмәтҗанова тыңлап кайтты. Әлеге урам бу авылга керә торган төп юлларның берсе. Монда яшәүчеләрнең әйтүенчә, монда бер вакытта да асфальт җәелмәгән булган. Беренчедән, халык шушы юлның начар торышына зарлана. Икенчедән, бу юлдан узган машиналардан купкан тузанга. Югары Акташ халыкның төп максаты юлны норматив хәлгә китерү. Сүз таш юл салу турында түгел, асфальт җәю турында бара. Чөнки таш түшәлгән юлда тузан куба. Юлга якын йортларда яшәүчеләр саф һаваның нәрсә икәнен инде онытып барабыз диләр. Авыл җирдәге башлыгы Александр Шатунов та проблеманы хәл итү якла. Давно мы хотим восстановить дороги, то, что мы своими силами бюджете. Без үз көчебез белән бу юлларга асфальт сала алмыйбыз. Юлларны ремонтлау өчен акча каралмаган. Монда асфальт салырга кирәк. Асфальтлау өчен нигез бар. Без ел саен аны грейдер ярдәмендә тыгызлыйбыз. Бу юл астыннан җир чыгуга китерде. Капиталь ремонт ясарга һәм асфальт салырга кирәк. То есть мы каждый год мы их немножко латаем, ремонтируем, проводим грейдерирование, но это уже привело к тому, что видите, вот уже там ямы, их уже не заделаешь. Надо капитально произвести ремонт, положить асфальт. Николай Рузанов югары Акташта туып үскән кеше. Аның өчен туган авылның проблемаларын хәл итү мөһим. Ул юллар чыннан да яраксыз, бигрәк тә шоссейный урамында ди ул. Бүген биредә 1000-гә якын кеше яши һәм һәркем бу юл аша үтәргә мәҗбүр. Видите, машина приезжает,
уже... Менә карагыз, машина үтә һәм аңардан күпме тузан күтәрелә. Җәй көне тәрәзә дә ачып булмый бит. Безгә ярдәм кирәк. Авылыбыз зур да бит әле безнең. Помочь надо. Все вот просят. Все-таки деревня большая. Ә бу Октябрьская урама. Кадрлардан күренгәнчә биредә асфальт түгел, таш та юк. Юлдан исеме генә калды ди халык. Авыл үзәгенә якынрак барган саен юлларның торышы үзгәрми. Суворов урамында яшәүчеләр дә тузаннан интегә. Гәрчә бу авыл үзәге булса да, авыл халкы белән очрашудан соң без аларның төп соравына җавап табарга тырыштык. Ләкин җитәкчеләр безгә бу мөрәҗәгатькә җавап кайтарудан баш тартты. Шүпшарны чыгару күп фатирлы һәм шәхси йортларда яшәүчеләр өчен актуаль темаларның берсе. Аеруча хәзер бакча һәм төзелеш сезоны башланган чорда. Матраслар, төзелеш материалы һәм башка каты коммуналь калдыклар контейнер мәйданчыгыннан билгеләнгән график буенча чыгарыла. Шулай ук сез мөстәкыйль рәвештә ире габаритлы шүпшарны бункер мәйданчыкларына китерә аласыз. Алар районыбызда 4-тәү. Татнефть ягылык салу станциясеннән соң Чаллыга чыгу юлында, Урсала микрорайонының Первомайская урамында Пятерочка кибете каршында, Шулук микрорайонда югары нефть мәктәбе кампусына барган автомашина юлында һәм Тихоновка белән Мактама арасында мәйданчыкта. Искәртеп үтик, үсемлек шүпшары каты коммуналь калдыклар категориясенә керми. Шуңа күрә төбәк операторы аны чыгармый. Республикада шәһәрләрдә студентлар съездлары циклы башланды. Әлмәттә ул Адымнар гимназиясендә узды. Анда район башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хәбетдинова, Татарстан Республикасы студентлар лигасы президенты Шамил Якупов һәм шәһәрнең барлык студентлар җәмгыяте катнашты. Әлеге очрашуның төп максаты Әлмәт студентлар лигасы җитәкчесен сайлау. Пленар өлеш башлангачы кунаклар студентлар оештырган күргәзмә белән танышты. Һәр уку йортының үз тематикасы. Булачак музыкантлар җырлый, табиблар беренче ярдәм күрсәтүне оештырды. Пешекчеләр исә үзләре пешергән пирогны тәкъдим итте. Это наша небольшая семья. Спасибо вам большое. Спасибо большое, ребята. Студент булу чорында кыенлыклар җитәрлек, ләкин тормышның нәкъ менә бу этабы һәр вакыт якты вакыйгалар, хәлиткеч очрашулар белән тулы. Бу еллар үзеңне үзең сизү һәм күрсәтү, чын мәнфәгатьләреңне сайлап, җаваплылыкка өйрәнү өчен иң кулай вакыт. Нәкъ менә бу эштә студентлар лигасы республика хәрәкәте яшьләргә ачылып китәргә ярдәм итә дә инде. Лига студентов – мощная организация. Мощная организация, творящая добро. Вы строите планы и реализуете их. На своем съезде вы будете говорить о том, что удалось сделать в прошлом году, строить план на будущий год, выбирать управляющий состав. Съезд барышында студентлар өчен мөһим мәсьәләләр хәл ителә. Бу вакыйга барышында яшьләр үз фикерләрен җитәкчеләргә җиткерә, проблемаларын шешә. Елга бер тапкыр ачык тавыш бирү белән студентлар лигасы рәисе сайлана. Җибек Айтбекова студентлар лигасы рәисе вазифасын 1 ел буе башкарган һәм бүген ул бу эшне алып баруны туктата. Аның әйтүенчә, ел дәвамында ул студентлык белән бәйле барлык планнарын тормышка ашыра алган. Хәзер аның максаты студентлык юнәлешендә алга таба үсү һәм республика дәрәҗәсенә чыгу. Мы работаем в целом со всей молодежью. Как бы Лига студентов... Без бөтен яшьләр белән эшлибез. Студентлар лигасы шәһәрдә укучы яшьләр белән максатчан эшләүче бердән-бер зур оешма. Лигада барлыгы 7 юнәлеш бар. Бу масса күләм мәгълүмат чаралары, пиар, культмасса эше. Быел бездә яңа юнәлеш барлыкка килде. Бу чит ил студентлары белән эшләү. Это пиар и фандрайзинг. И также вот в этом году хочу отметить, что мы открыли новое направление, называется «Работа с иностранными студентами». Һәр студент ишетү, аңа булыш һәм юнәлтү. Студентлар лигасы лидерларының төп бурычлары шуннан гыйбарәт. Бу һәм башка бурычларны хәзер съездда иң күп тавыш җыеп Виктория Зайцева башкарачак. Радифа Нугманова, Алсу Әхмәтҗанова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт драма театрында татар әдәбияты классигы, Татарстанның халык язучысы Мөхәммәд Мәхдиевнең «Кеше ките» җыры кала романы буенча төшерелгән телесериалның презентациясе булды. Чарада Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хәбетдинова, Татнефть генераль директорының социаль үсеш буенча урынбасары Ринат Мамин, Яңа гасыр телерадио компаниясе генераль директоры Илшат Әминов, Әлмәт театры директоры Фәридә Исмәгыйлова катнашты.
Зелиха, мен сенің ғана оқуында, Ғалия бағында Халилмен үйсін келеді. Кеше китә җыры кала сериалында вакыйгалар 1930-1960 елларда Кора Чыршы авылында бара һәм берничә буынның язмышын күрсәтә. Әсәрнең үзәгендә гүзәл табигать кочагында урнашкан татар авылы, аның кешеләре язмышында ил кичергән тарихи вакыйгалар. Сериал татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыкларның телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татнефть хәйрия фонды ярдәмендә әзерләнде. Режиссеры Александр Далматов. Оскарға келген кірік хиситәрін, мен қазір шағыларына, мен астатуйкана берілерді. Сериалын тәкъдир итү кичәсендә килгән Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе генераль директоры Илшат Әминов үз кичерешләрен әнә шул сүзләр белән аңлатып бирде. Бу проектны тормышка ашыруда катнашкан һәркемгә үз рәхмәтләрен анардан тыш район башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хәбетдинова, театр директоры Фәрида Исмәгыйлова да җиткерде. Татнефть компаниясының социаль үсеш буенча генераль директор урынбасары Ринат Мамин үз чыгышында мондый проектларның мөһимлеген билгеләп үтте. Алар тарихи хәтерне саклауга, мәдәни кодны үстерүгә юнәлдерелгән булуын ассызыклады. Такой очень значимый год 80-летия Победы в Великой Отечественной войне, год 70-летия компании «Татнефть». Я считаю, что этот сериал, это проект, это огромный подарок вообще в целом для всей республики, от людей республики, для людей республики. Телевизион сериалда барлыгы Татарстанның 10 театрыннан 100дән артык актер күмәк күренешләрдә 200ләп кеше катнашкан. Сериал республикабызның 7 районында төшерелгән. Баш рольләрдә дә безнекеләр Әлмәт театры артистлары Ләйсән Әхвәдиева һәм Татарстанның атказанган артисты Илсур Хәйретдинов. Иҗат төркеме билгеләп үткәнчә, эш барышында шактый кыенлыкларны узарга туры килгән, мисал өчен, ул чорда сакланган йортларны табу җиңел булмаган. Шулай да эшләрне вакытында өлгертәләр. Тамашачылар нәтиҗәләрен бик тиз күрә алачак. Сериал апрель азагында ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета телеканалларында күрсәтеләчәк. Ләдифә Нугманова, Рамил Базартдинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда Бүйік җиңүнең 80 еллыгына һәм ватанны саклаучылар елына багышланган Бүйік җиңүне каршылап дип исемләнгән муниципаль фестиваль бәйге узды. Анда район һәм шәһәр мәктәпләреннән килгән төркемнәр катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы минутларда. За жизнь счастливую мою, земной поклон вам, ветераны. Мондый бәйге районда ел сайын уздырыла, бары темалары белән генә аерыла. Быелгысы Бүйек җиңүнең 80 еллыгын кулашлый. Фестиваль конкурсының максаты ватанның героик тарихын һәм хәрби данын пропагандалауга, театр сәнгате ярдәмендә аны саклаучылар истәлегенә хөрмәт тәрбияләүгә ярдәм итү. Беркемдә бер нәрсәдә онытылмый. Сәхнә түрендә Бөек Ватан сугышы елларындагы батырлыкларны чагылдырган, сәхнәләштерелгән күренешләр тәкъдим ителә. Бәйгедә барысы 12 коллектив катнаша. Катнашучылар арасында Томатык урта мәктәбенең күңелле сәхнә түгәрәгенә йөрүчеләр дә бар. Аларның җитәкчеләре 50 елга якын хезмәт тәҗрибәсе булган татар теле һәм әдәбияты укытучысы Халидә Нургалиева. Без бүгенге Бөек җиңүнең 80 еллыгына багышланган конкурска Әмирхан Еникинең бер генә сәгатькә дигән театрын алып килдек. Безнең инде берничә еллар эшли түгәрәгебез. Анда 15ләп бала шөгыльләнә. Берничә конкурсларда җиңгәнебез бар. Чебоксарда булган конкурсларда, Казанда булган театр конкурсларында җиңеп, грамоталар, дипломнар алганыбыз бар. Ознакай гимназиясының театриум түгәрәгенә йөрүчеләр Алексей Толстой әсәрен сәхнәләштерде. Без бүген монда килдек театраль постановка тәкъдим итәргә, рус характер әсәре буенча. Бу әсәр бик авыр, чөнки ул Бөек Ватан сугышында ничек кешеләр яшәде турында сөйли, мәхәббәт турында, солдатларга гына авыр булмаган кешеләргә дә, аларның әти-әниләренә дә авыр булган. Шуның өчен без бу әсәрне сайладык. Гимназия коллективы быелгы бәйгедә гран-при иясе булды. Беренче урында Урсай, Чуар-Абдул, Мәлбәгыш авылы коллективлары, икенче урын 6нчы мәктәп Тымытык, Урманай мәктәпләренә бирелде. Өченче урынны шәһәрнең 1нче, 3нче мәктәпләре һәм Актүбә бистәсе коллективы яулады. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Біз бүйік жеңу күнін яқын айтқан 1945 елінің түп оқиғалары білен таныштырубызны давам етебіз. Ондан 80 елілік 10 апрельда 3 Беларусь фронты ғаскерлері Кёнигсбергтан күнбатыштарақ Зимланд ярым утрауында соғышлар білен Медгеттен, Мадиттен, Клайн, Фридрихсберг, Гросс-Хольштайн тұрақ пунктларын алалар. Братиславадан түнек шағыштарақ һәм түнектарақ 2 Украина фронты ғаскерлері хыжымны давам етіп Чехословакия территориясында Тренчин шәһәрін һәм 30-дан артық башқа тұрақ пунктны яулый. 3 Украина фронты ғаскерлері Венадағы урам соғышларын давам етіп, Дунай каналының күнбатыш ярында урнашқан барлық шәһәр районнарын дышманнан чистарта. 1945 елның 10 апрелінде барлық фронтларда Совет ғаскерлері 168 немец танкын юк ите. Хауа соғышларында һәм зенит артиллериясы уты білен дышманның 102 самолетін бәріп түшіре. Бүйік жеңуге 29 күн қалып бара. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сіз ВКонтакте социаль шелтеріне кіріп, Лучалмет төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгінгі чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.